Сәлам, шаян дусларыбыз! Эфирда Кармак ТВ рубрикасы. Без кызык видеолардан тагын да кызыграк видеолар ясыйбыз. Беренче видео безгә яңа еллардан соң килеп иреште. Балалар бакчасында Яңа ел бәйрәме. Снегурочка! Снегурочка! Идет, идет! Күргәнебезчә, тәрбияче апа үзе дә озакламый әни булырга җыена. Идет, идет! Тагын бер кат әни булырга җыена. Балалар кар кызын чакыралар, ләкин кар кызы урынына убырлы карчык килеп керә. Ләкин ул хәтле шәп иттереп курку хисен уйнаган актрисаны мин әле үз гомеремдә бер дә күргәнем юк. Һәм бу убырлы карчык куркыныч кинолар төшерә торган студиядә гример булып эшли. Чөнки безнең убырлы карчык Оз, Великий и ужасный киносының персонажына охшаган. Бу видеода кызыклы моментлар күп. Мәсәлән, менә бу җырчы егет һич тә курыкмыйча үскәч танылган җырчы була ала. Бары тик фонограммага җырларга өйрәнәсе генә калды. Борчылма, дустым, алай авыр түгел ул. Ярат кына, ярат кына, ярат кына. Беләсезме, татар бию көенә кемнәр генә биемәде инде менә бу юлы да. Бүреләр, төлкеләр, убырлы карчыклар һәм башка мифик персонажлар. Күрше Гөлнарасының туе сыман, валлаһи, анда да туйның ахырында кеше дип әйтерлек берсе дә татар бию көенә биемәде. Әфәрин, әфәрин. Сиңа каламбур остасы дигән грамота бирергә кирәк. Ләкин әлеге 32,3 секунд дәвам иткән видеода иң кызыгы менә бу видео булды. Беләсезме нәрсә ачуны чыгара? Убырлы карчык, ягъни ялган кар кызы, ул татар телендә сөйләшә. Исәнмесез, балалар! Мин кар кызы булам. Ә инде шундый шәфкатьле, мәрхәмәтле, ягымлы Чын кар кызы урыс телендә. Здравствуйте, ребята! Видеть я вас рада. Нигә балаларга бу стереотип? Әйе, татар карчыклары арасында бик әшәкеләре дә очрый. Ләкин яшь татар кызлары арасында да сирәк кенә булса да, яхшылары очрап тора. Мин, балалар, татар телендә сөйләүче кар кызына лаек дип саныйм. Ярый әле менә бу кыз җырларга чыкты. Бөтенләй кәеф төшеп беткән булыр иде алайса. Ой, гафу итегез, э, кар кызын катырак сүгеп аттым бугай. Татарча сөйли икән бит. Кабынсын, җем-җем утлар балкысын! Киләсе яңа елларны да шулай иттереп, матур иттереп үткәрергә язсын. Ә киләсе видеоны без һич тә курыкмыйча соклану рубрикасына куя алабыз. Чөнки ул бию һәм заманча музыка ярдәмендә һәр бармакның исемен өйрәтә. Ә бүген без әлеге урынны халкыбызның асыл егетләренә Ислам белән Нурбәккә тапшырабыз. Баш бармак, имнән бармак, урта бармак, атсыз бармак, чәнти бармак. Баш бармак, имнән бармак, урта бармак, атсыз бармак, чәнти бармак. Баш, баш, баш. Имән бармак, имән кисә, урта бармак, утын яра, атсыз бармак, ат җигә, чәнти бармак, чәй эчә. Әфәрин сезгә, егетләр, шулай дәвам итегез. Киләчәктә дә сезнең тандемыгыздан без кызыклы һәм файдалы видеолар көтеп калабыз. Бүгенге безнең тапшыруыбыздан сез һәр бармакның исемен исегездә калдырсагыз, без бик шат булачакбыз. Ә үзегездән кызыклы видеоларыгызны безгә җибәрсәгез, күңелебезне тагын да күтәрерсез. Менә бу электрон адреска Кармак ТВ дип темасына язып, безгә җибәрә аласыз һәм бәлки сезнең видеогыз да безнең тапшыруыбызда урын алыр. Дуслар, бүгенгә шулар иде һәм исегездә тотыгыз, без сезнең әти-әниегез, туганыгыз да түгел, без сезнең видеоларыгыздан рәхәтләнеп көлергә курыкмыйбыз. Киләсе очрашуларга кадәр!